Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гайцина алгатыба койбір темалар турында. Вахитов пучрасында куркыныч табылды. Кышолда 26 яшьлек иротның мәйіті табылған. Шолда аварияга сәбәпче булган участоклар соны кимиячәк. Сөембикә халыклар дуслыгы проспектлар киселешендә яңа буҗра барлыкка киләчәк. Шолы урамнары әкренләп матурлана. Шәһәрдә чистарту һәм яшелләндерү 2 айлыгы дәвам итә. Шолда 26 яшьлек ирот мәйіті табылған. Мәйіт Вахитов буҗрасы янындагы үсентеләр янында табыла. Куркыныч табылдыкны шоллылар җыештыру эшләре вакытында күрә. Махсус хезмәтләрне дә алар чакырта. Мәрхүмнең уң кулындагы бер бармагы киселгән. Башлангыч мәгълүматларга караганда, Ирне Вахитов буҗрасындагы куаклардан ерак булмаган урында үтерәләр. Кан эзләре шул хакта сөйли, аннан соң аны яшеренрәк урынга күчерәләр. Якынча үлем 10 апрель көнне булган. Мәрхүмнең шәхесе оператив рәвештә ачыкланган. Обнаружено тело 26-летнего жителя Сармановского района республики с признаками насильственной смерти в виде 3 колото-резаных ранений. По предварительным данным, его смерть наступила несколько дней назад. По данному факту следственными органами Следственного комитета Российской Федерации по Республике Татарстан возбуждено уголовное дело по статье убийства. Үзе белән иратның документлары да, телефоны да юк. Тикшерүчеләр мәрхүмнең шул исәптән хезмәттәшләренең аралашу даирәсен тикшерә. Башка темаларга килгәндә, Татарстанда соңгы тәүлектә COVID-19 коронавирус инфекциясе йоктыруның 252 яңа очрагы ачыкланган. Шуларның 21-е 18 яшькә кадәр булган балалар. Татарстан Республикасы Сәламәтлек саклау министрлыгына хәбәр итүләренчә, 23 кеше хастаханәгә салынган. Иң күп авыручылар Казанда 56 кеше һәм Ярчаллыда 30 кеше. Шулай итеп, 13 апрельгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 140,624 очрагы билгеләнде. Аларның 134,608 терелгән, 423 узган тәүлектә. Шолда аварияга сәбәпче булган участоклар саны кимиячәк. Юл транспорт хәрәкәтләре еш була торган Сөембикә халыклар дуслыгы проспектлар киселешендә яңа буҗра ясарга ниятлиләр. Автомобиль юллары предприятиесе хезмәткәрләре инде эшкә кереште. Толырак киләсе сюжетта. Халыклар дуслыгы Сөембикә проспектлары киселешендә әзерлек эшләре бара. Якын арада биредә 3 полосалы буҗра юл барлыкка киләчәк. Әлеге участокта моңарчы аварияләр еш була торган иде. Тынычлык проспектына таба бурылыш үзгәрешсез калачак. Очень часто аварии, поэтому то, что сейчас делают, мне кажется, это правильно. Потому что сам я езжу каждый день, очень часто здесь вот именно люди, так можно сказать, встречают друг друга. Я считаю, что разгрузить дорогу всегда к лучшему. Автомобиль юллары хезмәткәрләре иске тротуарларны җимерү белән мәшгуль. Агач тамырларын шукыйлар, кирәкле үлчәмнәр ясыйлар. На данный момент мы занимаемся замером уклонов дороги для отведения воды. Буҗралы юлдан тыш Тынычлык проспектыннан Шулманга кадәр участокта халыклар дуслыгы проспекты юлы да төзекләндереләчәк. Ну, будет новое кольцо здесь. 3 остановочные площадки новые будут. Монолитный борт, камень новый будет. Она расширится, проезжая часть 2900, если не ошибаюсь, протяженностью. Будут обновленные, местами расширенные, новый разворот имеются. Яңа юлда реклама щитлары күчереләчәк, яктырткычлар урнаштырылачак. Җәүлеләр өчен дә юл каралган. Эшләрнең кайчан төгәлләнәчәге әлегә төгәл билгеле түгел. Лилия Хәбибҗанова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шул урамнары әкренләп матурлана, әйләнә тирәне чистарту һәм яшелләндерү 2 айлыгы кысаларында автомобиль юллары предприятиесе эшчеләре проспект киртәләрен буяу, территорияны чүп-чардан арындыру белән мәшгуль. Моннан тыш күпләп җыелып торучы суларны да суырталар. Теманы хәбәрчебез Лилия Хәбибҗанова дәвам итә. Рәмилә Җәләлиева инде 20 елдан артык автомобиль юллары предприятиесендә эшли. Һәр елны шәһәр проспектлары киртәләрен буяуда катнаша ул. Кыштан соң коймалар төссез, буяулары купкан ди шәһәрдәш. Эш һәр чак җитәрлек. Безнең шәһәребез матур булсын, инде менә шулай кыштан соң башта юып чыгабыз, инде заборларны нарсын, менә шулай краситәбез. Матур булсын, чиста булсын шәһәребез дип. Безнең шәһәр да матур бит инде шәһәр. Шуларга әзерләнәбез инде 1 майларга. Хәзерге вакытта Тынычлык проспекты киртәләрен генә буйлар, чиратта Сөембикә һәм Мәскәү проспектлары. Город красивый, мы его преображаем. Но настроение, чтобы у людей было хорошее настроение. Әйләнә тирәне чистарту һәм яшелләндерү 2 айлыгы кысаларында шәһәр территорияләре чүп-чарлардан да арындырыла, парк, скверлар тәртипкә китерелә.
Рабочие ПАДа ведут работу по вывозу снега, оставшегося вдоль дорог, очищают дороги от наносной грязи, проводят очистку, промывку дождеприемников, контролируют работу насосов. Ведется откачка талых вод в местах большого скопления, приводится в порядок ограждений на разделительных полосах, бордюры остановочного павильона. Апрель азагында шимбе өмәсе планлаштырыла. Ул шәһәр территорияләрен җыештыруның йомгаклау этабы булачак. Проспект урамнарда, оешма һәм йорт яннарында 5 меңләп агач куаклар утыртырга ниятлиләр. Лилия Хәбибҗанова, Кирилл Хәбзей, яңалыклар. Яршалыда Камчатка балыгы һәм авылдыгы күргәзмәсе үз эшен дәвам итә. Пасха алдыннан бу шәп яңалык, чөнки йомырка һәм куличтан тыш күпләр өстәлгә балык ризыкларын да әзерли. Шуларга нинди затлы ризыклар тәкъдим итәләр? Тулырак алдагы материалда. Йомырка һәм куличтан тыш бәйрәм табынына гадәттәгечә балык ризыкларын да куялар. Диңгез ризыклары озын посттан соң иткә караганда җиңелрәк һәм яхшырак үзләштерелә ди белгечләр. Рыба у нас холодного копчения, горячего копчения, слабосоленая, даже вяленая есть. Очень большой выбор. Очень вкусная еще в ассортименте икра. Натуральная, крупнозернистая, отборная икра. Прям зернышко к зернышке. Детишкам, беременным. Очень вкусная. Һәм бер нәрсә дә әзерләргә кирәкми. Иң мөһиме матур итеп кисеп куярга. Бәйрәм өстәлендәге мондый ассортимент беркемне дә битараф калдырмаячак. Алдан Камчатка продукциясе сатып алырга һәм бәйрәмгә кадәр туңдыргычка куярга мөмкин. Дөрес сакланган очракта балык тәмен һәм файдалы үзлекләрен дә югалтмый. Для себя любимый надо купить. Что сегодня смотрите, какую рыбку? Чевычу хочу и икры хочу купить. Продавцы настолько любезные, настолько милые, настолько подробно и компетентно объясняют свойства каждого своего изделия. Ну и, конечно, однозначно это вкусовые качества. А на вкус тоже очень вкусно, очень это самое нежное все. И продавцы хорошо относятся, сразу вот упаковывают, как говорится. Камчатка балыгы һәм авылдыгы күргәзмәсенең ерак көнчыгышы деликатесларын 16 апрельгә кадәр Грин сәүдә үзәгендә беренче катта сатып алырга мөмкин. Керү автозавод проспекты ягыннан. Татлы һәм файдалы ризыклар, заманча кием салым, бакча кирәк-яракларын бер урында Россия күләм ярминкәдә сатып алырга мөмкин. Шулы халкын бер атнадан соң 32-нче комплекс янәшәсендә Мегастрой гипермаркеты янындагы павильонда көтеп калалар. Россия җитештерүчеләре төньяк һәм ерак көнчыгыш диңгезе балыклары тәкъдим итә. Мордовия, Абхазия, Белоруссия сырлары, Дон, Акмая, Ростов өлкәсе һәм Белоруссиядән тәмле казылык, Идел буе һәм Себердән табигый майлар, төрле ил шәйләре, шикләүкләр, җиләк-җимешләр, бал, Азәрбайҗан граната. Шалы халкына зәвыклы өс һәм баш киемнәре, яулык, бизәнү әйберләре, табигый косметика да тәкъдим итәләр. Бакчачылар өчен кирәк-яраклар да шактый. Шәһәрдәшләрне 19 апрельдән 23 апрельгә кадәр 32-нче комплекс янәшәсендә Мегастрой гипермаркеты янындагы павильонда көтеп калалар. Ураза тотучылар игътибарына иртәгә изге Рамазан айының 13-нче көне сәхәр ашауны төнге сәгать 2 тулырга 1 минут кала төгәлләргә кирәк. Ифтар, ягъни авыз ачу вакыты кичке 18 сәгать 34 минутта. Шәһәребез мәчетләрендә күркәм рәвештә ифтарлар уздырыла. Сидоровка бисәсендәге Ихлас һәм Җәмигъ мәчетләре көндә аш-су табыны ясасам, Тәүбә, Әбузәр, Аллаһ йортларында ифтарлар көн аралаш үтә. Ифтарга авыз ачырга теләгән һәркем килә ала. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 11 по 16 апреля. ТЦ Грин, первый этаж. С 12 по 16 апреля приглашаем на выставки «Стройэкспо Татарстан». Строительство, инженерные сети, ремонт, архитектура, дизайн. ВЦ «Экспо Кама». Частная скорая помощь «Медицина-24» предлагает услугу «Выезд врача на дом». Консультация, лечение, открытие больничного листа. Круглосуточно и без выходных. Запись по телефону 30 00 03.